Хайырлы ирте. Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Ничек саклык сине мәдәният? Әлеге сорауга җавапны Татарстан Фәннәр академиясендә халыкара фәнни-гамәли конференцияда эзләделәр. Йөрәк җылысын кушып, Актаныш районының Шишмәбаш авылы өлкәннәре хәрбиләребезгә җибәрү өчен авыл клубына йон оеклар бәйләргә дип җыела. Апаслылар Казанны гөрләтте. Республикабыз районнары арасында иҗади көч сынашу дәвам итә. Чыгарылышыбызны һава торышыннан башлыйбыз. Синоптиклар бүген һава торышы начарлана дип кисәтә. Бүген республикада юеш кар, бозлавык, буран, бозлы яңгыр, томан. Секундына 15 метрга кадәр көчле җил булуы ихтимал. Юлларда бозлавык, сак һәм игътибарлы булыйк. Буш вакытларын кызыклы гына түгел, файдалы итеп тә уздыра. Актаныш районының Шишмәбаш авылы өлкәннәре хәрби хәрәкәттә катнашучыларга һәр даим ярдәм итеп килә. Шушы көннәрдә алар янә авыл клубына йон оеклар бәйләргә дип җыелды. Килер көннәребезгә иминлек, егетләрнең исән-сау әйләнеп кайтуын теләп, Шишмәбаш халкы оек-башлар бәйли. Көн сайын кичләрен, кай вакыт көндезләрен дә алар авыл клубына җыела. Йон язып, аны эрләп, оек-башлар бәйлиләр. Бер яктан безнең элеккене яңарту булса, икенче яктан менә егетләребезгә җиннаскилар бәйләп җибәрдек инде. Инде 82 яшьтә булсам да, мондый чаралардан читтә кала алмадым, ди Гөлдания ханым. Кулыннан килгәнчә егетләргә ярдәм итә алуына сөенә. Бирегә дә ул зур теләк белән килгән. Мин шатлана менә шушында килеп хезмәтемне куярга тырышам инде. Бик теләп киләм, Аллага шөкер, инде Ходаем шушы лай йөреп, шушларга ярдәмнәр итәргә язсын инде. Узган ел әлеге авыл активистлары егетләргә атап 20 пар оек-баш бәйләп җибәргән. Бу юлы тагын да күбрәк әзерләүне максат итеп тоталар. Безнең авыл элегелектән актив булды. Элегелектән бөтен мероприятиеләрне шулай бергә үткәрдек. Без концерт дисәк бергә җыелабыз. Шулай кул эшләренә бергә җыелабыз, чәйләргә бергә җыелабыз. Күңелемә тынычлык бирә, шулай сөенеп киләм һәрбер өмәгә. Җилләребез имин булсын, җегетләребез исән-сау әйләнеп кайтсыннар. Әлеге игелекле чарага Байсар авылыннан да килгәннәр. Рәзилә һәм Илгиз Гыйздәтуллиннар бу эштә башлап йөрүчеләр. Аларның тырышлыгы һәм авыл халкы ярдәме белән егетләргә әледән-әле төрле яклап ярдәм күрсәтелә. Киләчәктә эшчәнлекләрен дәвам итәргә планлаштыралар. Алия Галиуллина, Регина Салахова, Марат Саррахов, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы. Татарстаннан махсус хәрби операциядә катнашучылар 305 мең сум күләмендә түләү ала. Ул бер тапкыр бирелә. Әлеге сумма республика хәрби комиссариатларында яисә республикада урнашкан хәрби бүлекләрдә 2023 елның 31 августыннан соң контракт төзегән хәрбиләргә бирелә. Указ бу елның 31 декабренә кадәр гамәлдә. Ватаныбыз язмышына битараф булмаган, кыюлык, батырлык күрсәтергә, ватаныбызны яклауга әзер булучыларны батыр контракт хезмәтенә кабул итү үзәгендә көтәләр. Ул бер тәрәзә принципы буенча эшли. Экранда адреслар һәм контактлар күрсәтелгән. Контракт төзегәндә бер тапкыр түләнә торган акча күләме 195 мең сум, махсус операция зонасында булганда ай сайын 204 мең сумнан башлап түләү каралган. Дәүләт Советында Фәрит Мөхәммәтшин ветераннар арасында үзешчән башкаручыларның Балкыш фестиваленең оештыру комитеты утырышын уздырды. Кремльдә Россия Федерациясе һәм Татарстанның дәүләт бүлекләре һөнәр ияләренә тапшырылды. Әлеге һәм башка темалар турында тулырак парламент хәбәрләрендә. Алар белән Алия Галиуллина таныштыра. Республиканың төп финанс документы беренче укылышка әзер. Бюджет, салымнар һәм финанслар комитеты утырышына парламентарийлар 2024 елга һәм план чорына Татарстан бюджеты турында закон проектын хуплады. Ул инде парламент комитетларында карау процедурасы узды. Профиль комитетында закон проекты буенча җыелма бәяләме кабул ителде.
Утырышны ачып, бюджет, салымнар һәм финанс комитеты рәисе Леонид Якунин республика бюджеты проекты турында фикер алышуда якындагы 3 елга барлык парламент комитетларында, фракцияларда, парламент тыңлауларында, шулай ук республика башкарма органнарында һәм муниципалитетларда 1000-нән артык кеше катнашты дип билгеләде. Безнең комитет барлык килгән тәкъдимнәрне анализлады һәм гомумиләштерде, диде ул. Билгеле кыенлыкларга карамастан тәкъдим ителә торган бюджет социаль өстенлекләрне саклый. Закон проектын тәкъдим иткән Татарстан Республикасы финанслар министры Радик Гайзатуллин алдагы 3 елда салым һәм бюджет сәясәтенә федераль законнарның үзгәрешләре сизелерлек йогынты ясауын билгеләп үтте. Дәүләт Советында Фәрит Мөхәммәтшин ветераннар арасында үзешчән башкаручыларның Балкыш 8-нче республика фестиваленең оештыру комитеты утырышын уздырды. Асылда чираттагы фестивальгә старт бирелде. Зона этаплары 2024 елның мартыннан алып апрельгә кадәр узар дип көтелә. Йомгаклау этабы киләсе елның маенда була һәм Бөек Ватан сугышында җиңүнең 79 еллыгына багышлана. Бүгенге көндә бу Татарстанда өлкән яшьтәге кешеләргә ярдәм итү буенча иң зур иҗади проект дип билгеләде Фәрит Мөхәммәтшин. Шушы еллар эчендә фестиваль республикабызның мәдәни тормышында үз урынын тапты. Парламент җитәкчесе ассызыклаганча, мондый фестивальләр өлкән яшьтәге кешеләрнең иҗади сәләтләрен үстерүгә һәм буш вакытын оештыруга ярдәм итә. Балкыш фестивале Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов, муниципаль хакимият җитәкчеләре, профильле министрлыклар һәм ведомстволар ярдәмендә үткәрелә. Кремльдә Фәрит Мөхәммәтшин Россия Федерациясе һәм Татарстанның дәүләт бүлекләрен төрле тармак һәм һөнәр ияләренә тапшырды. Нәкъ менә алар үз эшенең осталары һәм республика горурлыгы Ольга Ерофеева һәм Ольга Гончарова Казан дары заводының 6-нчы цехы хезмәткәрләре, әлегә 2-нче дәрәҗә ватан алдындагы казанышлары өчен ордены медале ияләре. Думаю, что мы все-таки заслужили. Пороховой завод помогает всем, чтобы был мир, не было войн. И все для этого делаем сейчас, чтобы победить все войны. Республика клиник хастаханәсенең бүлек мөдире Әлфия Одинцова хәзер Россия Федерациясенең атказанган табибы. Танылган язучы, сатирик, Шаян журналы мөхәррире Алмаз Хәмзин фидакар хезмәте өчен медаленә лаек булды. Фәрит Мөхәммәтшин дәүләт бүләкләре ияләрен тәбрикләде. Парламент рәисе нәкъ менә шундый кешеләр үрнәк һәм горурлык икәнен белдерде. Но здесь самый цвет каждой отрасли, каждого предприятия, каждого направления деятельности. Вам огромное спасибо от имени руководства Республики Татарстан. Вы пример, мы показываем вас, будем говорить об этом. Не стесняйтесь надевать те медали, ордена и награды, которые будут и сегодня вам вручены. Вы их заслуженно получаете. Иң мөһиме аларның гаиләләре, балалары һәм оныклары хезмәт батырлыгы һәм батырлык үрнәкләре белән горурлана ала. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Хәзерге заман шартларында милли мәдәниятне ничек саклап калырга? Татарстан Фәннәр академиясендә үткәрелүче 2нче халыкара фәнни-гамәли конференциядә һәркемне шул сорау борчый. Халыкара фәнни-гамәли конференция бүген дә үз эшен дәвам итә. Әзербайҗан, Казакстан, Үзбекстан һәм башка җирләрдән килгән галимнәр кызыксынып татар милли кул эшләрен карады. Алар өчен бу сокландыргыч хезмәтләр, йорт җиһазлары, шелтәрләр, бизәнү әйберләре, келәмнәр барысы да кулдан эшләнгән. Биредә чигү һәм тукучылык буенча мастер-класслар да үткәрелә. Монда үзләренең осталыкларын чарлаячаклар, тәҗрибәлеләр дә бар. Инде мәктәпләрдә генә әле беренче адымнарын ясаганнар да бар. Монда тукучылык безнең бик күп урын ала. Чөнки ул борынгы безнең шулай ук борынгы кәсеп буларак бүгенге көндә югалып бара торганрак иде төре. Шуңа күрә дә безнең менә хәзер бум дип әйтергә була, текстиль бумы дип әйтергә була. Бу бик күркәм хәл. Тукылган, киздән, чигелгән эшләр күрәбез. Аларның барысында без көнкүрештә куллана алабыз һәм ул безгә ям кертә. Чара Фешин исемендәге Казан сәнгать училищесында күн эшләнмәләре һәм кием дизайны буенча мастер-класслар үткәрелү белән тәмамланачак. Конференциядә катнашучыларның чыгышларын китап итеп бастырырга да планлаштыралар. Әлеге хезмәт төрле халыкларның традицион мәдәниятләрен саклау һәм үстерү өлкәсендә бер чара буларак кабул ителә. Миләүшә Гальфанова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.
Дәвам итәбез. Халык кәсепләре безнең тарихи хәтер белән аерылгысыз рәвештә буыннарны һәм чырларны бәйли. Шул ук вакытта әхлакый чыганакта булып тора. Россия президенты Владимир Путин булай дип белдерде. Халык кәсепләре безнең мәдәни кодның бер өлеше. Ул халык иҗатының үзенчәлекле формасы, шуңа күрә алар милли мәдәниятның үзенчәлекле сыйфатларын һәм традицияләрен чагылдыра. Иҗатта кеше үз өлешен калдыра һәм бу өлешне без тоя алабыз дип белдерде Владимир Путин. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Башкаланың Ноғай кунакханәсендә Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Нәҗип Нәккашның яңа китап альбомы тәкъдим ителде. Татарның матур язу сәнгатенә тугры жанрын беренче булып кертеп җибәргән шәхес белән очрашудан Ләлә Зәйнуллин репортажы. Ирак бабайлардан калган тамга, безнең тамга нәшер тамгабыз. Әткә мәктәп илешкән ул, нәшертер исә калганбыз. Бу тамганы әткә ис алганда балта белән чапты нигезгә. Татарстан китап нәшрияты бастырып чыгарган китап альбомга рәссам Хататның узган гасырның 90-нчы елларыннан башлап иҗат ителгән әсәрләре тупланган. Җыелма исем белән Шамаил дип атадык, чөнки Шамаил сүзе безнең татар халкына җиңел аңлашыла. Ләкин монда төрле жанрдагы гарәби язу үрнәкләре керде. Иң беренче монда Тукайның шигырьләре белән Шамаилләр. Аннары безнең татар милләтенең зур шагыйрьләре Кулгалыйдан башлап Муса Җәлилгә кадәр булган шагыйрьләрнең әсәрләре белән Шамаилләр. Иң соңгы бүлектә инде тугралар. Нәҗип Нәккаш татар милләтенең горурлыгы, куанышы. Нәкъ менә ул каллиграфия сәнгатенең югала барган традицияларын иң беренчеләрдән булып тергезеп җибәрүче. Аның эшләре Шамаил, Тугра, шәҗәрәләрдә мәчет бизәлешләре, кабер ташларында, тарихи биналарда сурәтләнә. Безнең Казан кооператив институтының татар мәдәнияте үзәге диварларын Нәҗип әфәнденең сәнгать әсәрләре бизәп тора. Шулай ук безнең ел сайын үтә торган шәҗәрә конкурсы бар. Ул безнең жюри рәисе. Без Шамаил илләре. Чөнки без чынлап та шушы Шамаилләрнең бер генә нин укысак та, гыйбарәсен генә укысак та, без инде кышлар кебек ишабыз һәм бездә шундый энергетика җыела. Карагыз бу хәрефләрне. Хәрефләр үзе теге әйтерсең җитәкләшеп, хәрефләр кеше кебек бии шәһәр буйлап изеп йөриләр, авылларга баралар, суларга чумалар, ләкин алар үлемсез. Нәҗип Нәккаш ул бик шундый тынгысыз көн-төн эшли торган шәхес. Һәм шуңа күрә аңа менә шундый авыр хезмәт җиңел генә бирелгәндер дә бәлкем. Алга таба хезмәтләрен шәһәр урамнарында, яңа төзелеп килүче Галиәскәр Камал театры бинасында да кулланырга уйлыйлар. Безнең менә шәһәр буйлап, Татарстан буйлап күп кенә эшне башкара парклар буенча һәм гомумән урамнар буенча шәһәр үсеше институты һәм аларга да аерым семинар рәвешендә менә бу китап презентациясын ясасак, бу шәһәребезгә бер зур файда булыр дип уйлыйм. Нәҗип Нәккашның белеме, туплаган тәҗрибәсе бихисап бай. Ул Бакый Урманчы укучысы да. Бакый Урманчының шәкерте дип тә әйтергә мөмкин. Ләкин Бакый Урманчы инде ул әлбәттә бу Шамаиллар түгел, каллиграфия сәнгатенең нигезләрен салса да, аның төп юнәлеше менә ул менә 90-нчы еллар башында, 89-90-нчы елларда үзгәртеп кертүчеләрдән шушы гарәп каллиграфиясын нигезендә язылган Шамаилларга тугрыларга кирип китте. Нәҗип менә бу каллиграфия сәнгатенә ул әҗерлекле булып, әҗерлекле хәлдә шушының нигезен булдыручы буларак килеп керде. Борынгы әдәбият белгече буларак Нәҗип Нәккаш үз иҗатында татар шагыйрьләренең шигъри юлларын пәйгамбәрләр хәдисләре белән авыздаш итеп халыкка җиткерә. Шушы Шамаил китабы ул инде Нәҗип абыйның дистәләгән еллар нәрсә белән шөгыльләнгәнен безгә күрсәтә, аның иҗат җимешләренең этабын үзенә күрә күрсәтә. Монда инде төрледән-төрле жанрлар күрәбез. Нәҗип Нәккашның әлеге китабы безгә онытылган матурлыкны табарга, рухи дөньяның ихлас гүзәллегенә юл ача. Ләлә Зайнуллина, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.
Буа дәүләт театр бинасын реконструкцияләү тәмам дияргә була. Театрның зәвыклы заллары, хайран калырлык файлары, сәхнә, грим бүлмәләре. Буларның барысы да Буа районыннан килгән алдагы язмада. Район мәдәният йорты фойесына күнеккән күзләргә яңа бинаның фойесі әкият булып күренә. Азрак буяу исә, яңа җиһазлар һәм ашык төсләр колориты башны да әйләндереп җибәрә. Милли стильдәге дәү люстра, текстиль барысы да уйланылган зәвык белән эшләнгән. Эскиз проекты авторы Фәрит Садриев баксаң бу матурлыкны күптән күңелдә йөрткән булган. Концепциясын ничек кайда нәрсә булырга, ниндирәк булырга тиеш. Партерлары, авансценалары, һәм дә техник яктан җиһазлар бөтенесе. Кайда нинди утыргычлар, кайда нәрсәләр узарга тиеш. Без ул әйберләрне бит язып бирдек. Менә ул тех задание дип атала. Театр бинасы 3800 квадрат мәйдан били. Аның тамаша залы 400 урынлык, артистлар өчен грим бүлмәләре иң заманча итеп җиһазланган. Анда барлык уңайлыклар бар. Ә менә сәхнәнең мөмкинлекләре аерым игътибарга лаек. Безнең 36 позиция штанкетлар, күтәрү төшерү җайланмалары. Ул бик җайлы бит инде. Менә декорацияларны ауыштыру, төшерү. Иң кызыгы капиталь төзелеш беренче вакытта район мәдәният сараен яңарту дип алып барылды. Аннары театр бинасын реконструкцияләү дип үзгәртелде. Шуңа күрә төзелеш барышында тәнәфес ясап, яңадан документлаштырырга, яңа үзгәрешләр кертергә туры килде. Буа дәүләт драма театры бинасы ноябрь айында ачылачак дип фаразлана. Рөстәм Әхмәдуллин, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Һәр кемгә туган җире газиз һәм кадерле. Аның шулай икәнен дәлилләп, Апас якташлар җәмгыяте оешуларына 30 ел тулуга багышланган бер күрешү үзе бер гомер кичәсен уздырды. Шыгрым тулы мәдәният сараенда Апаслылар шатлыгын хәбәрчебез Мөршидә Җиһанда уртаклашты. Бик еш кайтып йөрерим, юлларыгыз апасны дип шаяртыбрак язган булган. Элек безнең танылган шагыйрәбез Гөлшат Зәйнәшева Апас районы турында. Ә менә бүген аларның юллары да бик әйбәт. Инде якташлык җәмгыятьләренә дә 30 ел тулган. Күрәсезме, монда бик күп күргәзмәләр, китаплар һәм бер якта рәсемнәр, икенче якта кул эшләре. Һәм мин дә Апас районыныкы булдым. Менә шушындай һәрбер кешегә бик матур күкрәк тамгасы бүләк итәләр. Бәйрәм рухы ишек төбеннән үк биләп ала. Аннары киң колачлы якташлар күргәзмәсе, күңел биреп, ныклап әзерләнгәннәре күз алдында. Бүген безнең белән Апас районында туып, үсеп, төрле сәбәпләргә чыгып киткән Апастан Казан шәһәрендә төпләнгән безнең 16 меңнән артык якташларыбыз яши дигән сан бар инде. Менә алар бит инде Казан шәһәрендә һәрберсе инде кайтып тайрый алмыйлар. Аларның теге нигезләрдә кайберләренә юк. Менә без шушы якташларыбызны барлап, топлап, санап тора торган оешма. Үзебезнең офисыбыз бар, теләгән кеше анда килә, шатлыгы белән бүлешә, хәсрәте булса, аның белән уртаклаша. Без инде шайтып оешма булып эшлибез. Беренче тапкыр Апас районында туып үскән якташлар 1993 елның апрелендә җыела. Бу очрашуны күренекле журналист, ул чакларда Шәһри Казан газетасының баш мөхәррире булып эшләүче Хәлим Гайнуллин җитәкчелегендәге инициатив төркем оештыра. 300 кеше катнашкан бу җырлы биюле җыенда Апас якташлык җәмгыятен оештыру турында карар бер тавыштан хуплана һәм җәмгыятьнең беренче президенты итеп Шәүкәт Кәлимуллин сайлана. Соңрак аны Мансур Мифтахов алыштыра. Иҗтимагый эш дилбегәсе Азат Хәнифәтуллин кулына да күчә. Бер ара шулай булып киттеме? Бу җәмгыятьләр, якташлар җәмгыятьләр беркемгә кирәкмәде. Номинальныйны булдылар. Зур рәхмәт Агзам Самат Губайдуллинга. Ул менә шушыларны урында диләр, конкурста билгеләп, урыннар билгеләп, аларга премия билгеләп, унан яңартан күтәреп җибәрде бөтен алдында. Бөтен килештер җәмәгатьчелек алдында билгеләнде. Рөстәм Нургалиевның булыштагы белән сүздә юк. Чыннан да, якташлык җәмгыятьләренең координацияләү советы төзелү аларның эшчәнлекләрен җәелдерүгә зур этәргеч бирде. Ел сайын якташлык җәмгыятьләре арасында узган конкурста Апас районы беренче эшлектә. Менә инде алар Апаслар гомумән бик актив халык. Республикабызның бөтен җәмәгать эшләрендә дә бик актив катнашалар. Баскан җирдә ут чыгара дип әйтәләр тырыш һәм уңган кешеләрне. Мөгаен ул иң әүвәл Апаслыларга карата әйтелгәндер. Менә инде үзебезнең Апас якташлык җәмгыятенең китабын чыгардык. Апас районы мәчетләре турында,
Анда 73 авыл кірді, әрбір ауылдағы мәчеттің тарихларын yazıldı. Бүгінгі күнде де мында көріп тұрасыз, шәжәрелер бик көп, 50-ден артық шәжәрә келді, һәм біз аларны бүгін шушы бәйрәмдә матур итеп катлаячакбыз. Якташлык җәмгыяте оештырган бәйрәмгә үз шәҗәрәсен алып килүчеләрнең кайберләре 20 буынны барлаган. Biz менә бүген бирегә үзебезнең әниебез ягыннан Байкиннар шәҗәрәсен алып килдек, сезгә тәкъдим итәбез. Бу шәҗәрәбезне төзү инде безнең иң зур хыялыбыз иде. Мәгълүм булганча, халыкны аның шәхесләре милләт итә. Аллага шөкер, шундый зур үрләргә менеп барабыз. Апасыбызны бик каты яратабыз, андагы халыкны, андагы табигатьне, андагы шәхесләребезне, ул бит инде апас төбәге шундый шәхесләрне биргән төбәк Сара ханым Садыйкова, Шәфкать Галиев. Бу исемлекнең әле башлыгына, алар арасында республика прокуроры булып эшләгән Кафил Әмиров, академик Рәшид Исламшин да, Татарстанның халык артисты Фердинанд Сәләхов та бар. Галимнәр, укымышлылар бик күп. Бу төбәккә күрәсең кайчандыр бик борынгы заманнарда акыллы, шибәр, гаяр ирләр килеп урнашкан булгандыр. Менә без инде шуның балаларының нәселләренең бер җипләридер инде. Шуннан калган җипләрне. Ничек кенә булса да ватан һәм әни бер була, безнең өчен бик якын һәм бик кадерле ул бу Апас районы. Якташлык җәмгыяте эшчәнлегенең елдан-ел үсә баруына, олы, урта һәм яшь буынның бердәм булып кулга-кул тотынып эшләүе тәэсир итә. Birinci tapır kilip kirgeniyim, barıp qarayım әле дип. Шуннан бирле әле һаман шушы җәмгыятьтә җирим. Чөнки монда дуслашасың, аралашасың. Кешеләрне юбилейлар белән котлыйбыз, гуманитар ярдәм итәбез, аннары бөтен акцияларда катнашабыз. Үлемсез полк мәсәлән, ярдәм янәшә акцияларында күргәзмәләр үткәрдек, концерт әзерләдек. Бу мөгаен республика районнары арасында менә Апас ул яктан да менә күңелгә горурлык тудыра торган шушы якташлар җәмгыяте булу белән дә үзебезнең Апас икәне булу белән дә чынлап та горурланасы гына килә. Шулай ук Апас ягы, тау ягы авыл хуҗалыгы төбәге. Якташларын сыйларга ни генә алып килмәгән уңган хуҗабикәләр. Апас районы бит инде шушы авыл хуҗалыгы районы буларак, менә үзебездән эшкәртелгән, нидән Алларап килдек, каймакларап килдек. Менә бүген генә чыгартылган каймакны кайнатып, әйбәтләп алып килдек. Инде халык бик яратып алды. Апас районын күп милләтле төбәк дип әйтеп булмаса да, булганнары бик дус, тату яши. Апас районы шәп диреп иде юрадар. Мы любим Апасовский район. Без Апас районын яратабыз. Апас якташлык җәмгыятьне 30 ел тулу бәйрәменә кул эшләреннән үзебезнең гореф-гадәтләрне чагылдырган күргәзмә әзерләп килдек. Үзебезнең районны яратабыз, горурланабыз. Горурланмасалар, әнә шулай зал тутырып килерләр идеме? Ул кичтә Ленин мәдәният сараеның концертлар залында алма төшәрлек тә урын юк иде. Апас районы тарихын чагылдырган театральләштерелгән тамашадан соң район башлыгы Айрат Җиһаншин якташларын сәламләп, уртак эшкә алга табада уңышлар теләде. Якташлык эшчәнлегенә үз өлешен кертүчеләрнең берсе дә читтә калмады. Сәхнәгә чакырып, рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Бик тәэсирле очрашуны әле кайта-кайта искә алыр апаслылар. Очрашулар ешрак насыйп булсын, чөнки ул якташларны тагын да ныграк берләштерә. Мөршидә Җиһан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Студиябызга кемнәр килүен без хәзер белербез. Бүген эфирда Эльза Әхмәтҗанова эшли. Хәерле иртә, Эльза. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар, хәерле көн, Гөлназ. Студиябызның бүгенге кунаклары танылган иҗади пар Гөлүсә һәм Закир Шахваннар. Хәерле көннәр, исәнмесез? Исәнмесез, хәерле көннәр. Хәерле көн, республика, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Хәерле көн, Татарстан тапшыруында без сезне көтеп калабыз. Чыннан да без сезне көтеп калабыз, берничә минуттан очрашырбыз. Безнең белән калыгыз. Рәхмәт, түземсезлек белән көтәбез. Бүгенге яңалыклар чыгарылышы тәмам. Без яңалыклар иҗат төркеме сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән, имин булыгыз.